Менә мине Русиядәге туганнарым 1966 елда 91 гә хат языштым. Аннан соң 91дә без Русиянең ишеге тимер ишек ди дигәнбез. Ул тимер ишек ачылды 91 елда. 91 елныңкы Июль, хази алтынчы аеныңкы 21-ндә мин беренче мәртәбә Русиягә килдем. Монда яшәп яткан, Омски шәһәрендә яшәп яткан Фатимә Цицинә дигән бер ни, Фатимә Ниязов дигән Цицинәмә кунак булып килдем. Ул мине аэропортта мине каршы алышы мине сыктырткан инде. Балам, балам, мин сине, син мине белмәйсең, хаттан генә беләсең, минем ишеткән, мине күрмәгәнсең. Бер менә мин сине оттырлап чыктым, дип, иртәнге сәгать дүрттә Омски аэропортына килде, кочакланды, миңа атты кылып. Аннары ул Омскиның авылларын үзе йөртте. Барлык авылларын, туганнарын, менә болар, болар, болар туганнарын дип күргәзде миңа. Ул белә дигән, аның атасы хаҗга барып килгән, Мәккәдә әйтем күргән, Усман хаҗи дигән, минемке нәнәмнеңке бер туган әкәсе Усман хаҗи. Минем Фәридә нәнәм инде тормышка чыгып, Айнетдин дәдәм белән өйләнеп китеп, бер үзе генә Русия, Төркиягә күчеп килгән, өч данә бер туган бер сеңлесе, ике әкәсе монда ятып калган. Бер Әбүбәкер, бер Усман хаҗи, бер Бибишака. Өчәве монда калган, Фәридә нәнәм килгән. Моннан Усман хаҗи, чичатам минеңке, Мәккәдә Коръән өйрәнгән, анда бер-ике елны укыган. Аннан Мәккәдән кайтып килеп утырып, монда Төркиядә минем бер туганнарым бар дип, әбәсен эзләп тапкан Төркиядә. Минем әбәсе дә минем нәнәм була, Фәридә нәнәм. Алты айлык безнең авылда яшәгән Усман хаҗи чичата. Минем инде Фәридәнең еснәсе булган минем тәтәм. Еснәсе, аннары балам, әллә сине дә монда өйләндерәйек, ул каламсың дигәндә, юк дигән, мин өйләнмәем дип, бер аңа кайтара Омски якка чыгып килгән Усман карт чичатам. Аннан Фатимә синең булган аннары. Ул елда туганнарның күпчелеген таптым. Үләнкүл авылында күпчелек, Үләнкүл, Сармал һәм Карагүл авылында. Омскида яшәгән туганнарым тамырлары күп, Рәҗәбов фамилиясендә булганнар, минем тамырларым икән, Рәҗәбовлар күп, барлыгы минем туганнарым. Бер дә Абдулгани карттан, карт атам аларның нисе, Абдулганидан Дания иң төп төпләре дә Рәҗәп Бакы дигән кеше булган өчен фамилиябез Рәҗәп, Рәҗәбов булган инде. Аннан эзләп таптым мин туганнарны, Фатыйма Синәнең ярдәме белән. Анна йөргәндә Ялангөл, хәзерге исеме Ялангөл, тагы бер авыл, яңа авылга барганда, анда да минем хатынымның туганнары үткәрә күп янды. Аның да бер минем хатынымның нәнәсе Вәлидә нәнә, үз кенәсе тормышка чыгып Төркиягә килгән, дүрт кардәше монда ятып калган аның да, килмәгән. Аларның да барлыгын ул елны мин табып, икенче елны, 92 нче елда мин хатынымны алып килдем аннары нәүрәсенә. Синең дә туганың күп икән дидем, Давай, сине дә алып китәйм дип, 92 нче елда аны да алып килдем. Ул да күрде, барлык туганнарын тапты. Сөенчебез күп-күп юган иде ул вакытларда безнеңке. А Сибириядән сезгә ничәнче елда килү башладылар Сибириядән? Сибириядән Төркия беренче мәртәбә 90 нчы елның май аеның алтысында Гыйффәт Ниязов белән Дәмир Ниязов дигән ике бала килделәр. Беренче мәртәбә килүе болар булды 90 нчы елда. Аннан соң 91 нче елда мин безнең авылдан бер өч-дүрт кеше даа килдек монда туган җирләр. Барлыгыбыз туганнарыбызны таптык. Наҗи әкәм, Сәлман. Аннан соң без моннан Цагыртуга азап киттек, тагын картлар килде инде. Икенче буын туганы булганнар да килеп, алар да таптылар туганнарын. Хаҗибәхшәт абиләр дигән инде аларында да картлар бар. Хаҗи Борһан, Хәсән Каплан. Болар килделәр бездән соң. Аннан соң болай килү-китүләр күбәйде, Аллага шөкер. Бет, ниебез бетмәсен. Аннан соң бер дә минем теләгем, Омскида, Русиядә яшәп яткан туганнарыбыз да ни бар иде, балаларына, оныкларына татарчаны өйрәтсәләр, күп яхшы булыр иде. Татарча бер тел онытылдымы икән, ул милләтнең батып китүе була дим. Телне, менә без тел белмәсә идек, монда килеп, туганнарыбызның берәү белән дә кәпләшәлмәс идек. Кәпләшәлмәсәк тә ни булыр иде? Өзелеп китәр идек. Менә моннан соң, әгәр тел белмәсә хәзерге балалар, яшьләр, Моннан биш ел соң, ун ел соң, 20 ел соң кайтары өшереп кителәде. Минем уем андай. Тием ки, Русиядә булган туганнарыбыз да, Төркиядә булган татарлар да, Себер татарлары, Балаларыбызга татарча өйрәтәек, өйдә иң азыннан татарча сөйләек, кәпләек. Мәктәпләрендә төрк телен өйрәнәделәр. Ул өйрәнмәй дигән белмәй юк. Сез монда мәктәпләрендә урыс телен өйрәнәсеңез, Русиядагылар, без төрк телен өйрәнәбез, өйдә татар телен өйрәтсәк, балаларыбызга күп әйбәт булыр иде. Моннан соң туганнар да бер-бер белән күрешеп ятсыннар. Инде дөнья кечкенәрәйгән безнең уебызга күрә. Менә Төркиядән Омскига килү биш сәгать, Омскидан Төркиягә бару биш сәгать. Daha әүвәлге 50 көндә килгән дәдәләребезгә еренә без биш сәгатьтә килеп кунабыз. Без бәхетле коллар икәнбез, мондай рәхәт вакытта яшәйбез. Дәдәләребез кинә дә бәхетле яннар, безнең дәдәләр инде монда калганнар да Алла боерса моннан соң булыр. Ислам бул, исламның бул булган җиренә килеп, исламны яшәп, без яшәп өйрәндек, шөкер, чаларак булса да исламны яшәп беләбез, монда мыш булмаса да. Мондагылар да күрдем, агрын-агрын өйрәнеп ятырлар исламныкы, мөселманлыкның ни булган. Daha соңгы елларда daha да күтәрелер Алла боерса, дин турында. Мәчеткә бардым, менәкә 2009-да мин өченче мәртәбә тагын килеп киттем. Тапмаган туганнарымны анда бер дә таптым. Иң ахыры 2012-дә Үләнкүлдә Сабан туйда туганнарымның 90 процентын таптым дисәм йөре бар инде. Моннан соң Алла боерса, телебезне онытмый тагын килеп китүләр булыр, аралашулар булыр. Менә Альфред туганыбыз да бу турыда язсын, балаларга бу да әйтсен, яшьләргә, Омскида яшәп яткан татарларга әйтсен, татардан онытмасыннар дип, урыс телне беләделәр. Татардан да өйрәнсеннәр, бер тел бер кеше, ике тел ике кеше булады. Өченче, дүртенче инглиз ни өчен ул өйрәнсәләр, daha ничә кешелек ни булады. Бер кеше еренә ике кеше булсыннар, хәзер бер нимә белмәгән кеше һәм татар, һәм урыс телен белсен, ике кеше булады ул кеше аннары. Бу минем теләкләрем. Бер кеше сездән сораса, ул әйбер ерак яктан килү, туганнарны тану өчен ул нәрсәгә кирәк? Бер кеше сездән сораса, сез нинди җавап бирерсез? Мин тамырымны өзеп ташлагым килмәй инде. Тамырын өзү, ул бер агачның тамыры шикелле дим инде туганнар. Инде мин үз уемча, үз төшенчәмә күрә туганнарымныңкы күрмәгән туганнарым тапканнан соң мин daha күп туган истәгем килеп ятыр. Тамырларын өзеп ташлама, бер агачның тамырларын өзеп ташласаң корып китә дә. Без дә менә туганнар бер агачның тамырына ошатам мин. Аларны өзеп ташласак, без дә корып бетеп китәбез. Һәм ул тамырга су биреп булдырсак, килеп китеп булдырсак, бу килеп китеп булдыру су бирү булсын диек инде безнең уебыз шул тамырга, агачның тамырына. Кайтара яшәреп, тамырлар тагы да көчләнеп булдырсын. Минем уем, нием монда инде. Белмәем, җавап бирә белдемме сораган соравыгызга. Әллә бирәлмәдеме эзләгәнең шикелле. Инде ул тамырыбызны, туганнарыбызны мин бер дә ни бар, безнең татарчада бер сүз бар. Юк килсә тибешер, озак килсә маграшыр. Инде бу озактагы туганнардан маграшып, сагынып, сагынышып күрү тагын бер башка булады. Бәлкем бер арада булсак, бер-беребезне кайда шомлап җибәрер идек, кайда ниһап җибәрер идек. Әмма алыс җирдә булган өчен шомлау да булмайды. Туганым, туганым. Өченче буын булса да минем туганым. Хәзер мондагы минем яшәп яткан туганнарым безнең татар теленә күрә өченче буын, ягъни өченче кочак. Дәдәләребез бер туган. Мондагы минем белән яшьтәш берәү менән Берәүнең дәдәсе белән я нәнәсе белән минем дәдәм бер туган була. Аталарыбыз икедән туган, без өченче буыннан туган булабыз. Иң юк шәй өченчеләр салкасы. Ике икенче буыннар да калмаган. Чөнки 107 ел була аерылып киткәнебезгә, безнеңке Себердән аерылып ул якка киткәнебезгә 105 ел, 107, 105 ел ашу булып китте. Аннан соң өченче кочак туганнар күрешә беләбез. Икеләр дә бетте. Икеләрдән күрешкән дә булды Хәсән Каплан абыйларыбыз арада икенче буын булып, ул туганнарын табып күреште, уйласам. Без инде өченче буынбыз. Ә Хәсән Каплан турында нәрсә беләсез сез? Хәсән Каплан кем булган ул? Хәсән Каплан безнең Бөре дигән авылында яшәгән бер кеше бе. Бөтен тарих турында күп нимәләр белә дигән. Безнеңке моннан күчүебезнең. Төркиягә күчеп китүебезнең сәбәпләре ни иде. Монда якка да ул да хат алып биргән ул вакытларда. 1926 елгача хат килеп киткән. Аннан соң беткән әйдәделәр дәдәләребез. Ахырында 65 елда кайтарып хат килү китүләр башлады бездә. 26, 40 елны ни өзелгән. 40 елдан соң кайтарып туганнарыбызны таптык. Бер домныйбыз бар безнең. Бәхетле без. Ул Хәсән Каплан абинеңке хат язуы менән, безләрнеңке хат язуыбыз менән, кайтара монтагылар менән хатлашып, туганнарыбызның берен табып, бер булып, ике булып, өч булып, уларны табып, кайтара туганнарыбызны табып җибәрдек. Менә күчеп килүебездән 60 ничә ел соң, бер дә хат язышмауда 40 ел ара булган. 26-дан 66-га хәтле хат та килмәгән, бер нимә килмәгән, өзелгән, өзелгән тамыр кайтара ябышты ул хатларны алып килеп киткәннән соң тиң. Хәсән Каплан Зизата да туганнарны ташлагысы килмәгән, туганнар белән кайтара күрешкесе килгән. Тарих буенда күп язулар язган димәйм, укыган, сәҗәрә буенда үзенең сәҗәрәсен язган, язып быраккан бер кеше булган инде. Аның балалары хәзер авылда яшәп торалар Хәсән Каплан абинең. Үзенең хатыны да Әлисә сау Хәсән Каплан абинең 93-94 яшьләрендә булса, минем белемчә. Чанаккале сугышында дөньяга килгән дисә, 1915 елда дөньяга килгән булса, 92 яшь, ул яшьләрдә Әлисә сау яшәп тора Хәсән Каплан амчаның не. Хәсән Каплан амча килеп 3 ай булып китте монда. Бу якта туганнарым Казакъстанда туган, Казакъстанның Павлодарда, әйтәйем, Джамбулда, Алматыда.